Кояш дигән урманда югалма ялгыш. Кил яныма якынрак ал салмак сулыш. Җәйнәсең дә җиңел, күңел аш бар җиңел. Сәлам, сәлам, дуслар, исәннәрмесез, татар юморын сөюче тамашачыларыбыз! Кайда без? Әле күптән түгел генә үз ишекләрен ачып җибәргән Яратам яшүсмерләр үзәгендә. Нишлибез без? Татарча стендап жанрында яңа йолдызлар кабызабыз, үзләрен күрсәтергә мөмкинлек бирәбез. Яңа заманча татар юмор белән танышабыз. Беренче татарча стендап фестиваль без башлыйбыз! Сәхнәдә өр-яңа татар шаяртучылары белән беррәттән тәҗрибәле комиклар да чыгыш ясаячак. Ике номинация, тәҗрибәле комиклар һәм инде үз юлын әле башлап җибәрүчеләр. Һәрбер номинациядә төп приз 10 мең сум акчалата бүләк өчен көрәш барачак. Икенче һәм өченче урыннар өчен партнерларыбыз Түбәтәй рестораннар челтәре һәм Еземинка креатив кием һәм аксессуар брендыннан шәп бүләкләр әзерләнгән. Ә кем бәяләячәк соң шаяртучыларыбызны? Казан башкарма комитетының балалар һәм яшьләр эшләре буенча комитетының рәисе Алия Сагидуллина. Шат Мөхәммәтҗан проекты продюсеры, Татар КВН лигасы җитәкчесе Рамил Әдиев. Моңарчы ул бу сәхнәдә алып бара иде. Хәзер үсте, жюрида утыра. Татар КВН лигасының Әйдә шаяртның бик күп тапкыр чемпионы Фаил Баязитов! Мин инде әйтеп үттем, дуслар, безнең ике номинация. Беренче номинация ул үзләренең юлларын юмор өлкәсендә башлап җибәрүчеләр һәм инде тәҗрибәле комиклар. Без инде башлап җибәрәбез икенче номинацияне сәхнәдә тәҗрибәле шаяртучылар. Концертыбызны башлап җибәрә Түбән Кама егете Рәмис Давыдов. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар! Хәерле кичләр! Минем исемем Рәмис, миңа 31, 31 яшь һәм мин чип-чи татар егете. Менә инде беренче рәттәге утыручылар сизгәндер, минем хәтта авыздан да бәлеш исләре килеп тора. Мин шул хәтле татар, минем йөрәк урынына өчпочмак килә менә. Менә мин шуның хәтле татар, минем борыннан да маңка акмый, ә Н хәрефе ага. Менә көлеп бетер инде, кайсы көлеп бетермәде. Әйтәләр бит, татарлар сөтле чәй эчәргә яраталар ди. Менә мин авылга кайткач, сыерга исключительно заварка ашатам, чтобы сразу сөтле чәй алыр өчен. Мин инде теге э, татар буларак менә үлеп атлар яратам. Чынлап, гомеремдә дә күргән әйбер түгел, чөнки шәһәрдә үстем. Ну, атларны яратам инде менә. Шуны хәтле яратам, бер заман болар минем теге төшләремә дә керә башлады бит. Йоклап ятам, сабан туй вакыты инде, керә төшемә, мин инде сабан туйга атка атланып, ат чабышында беренче булып йөгереп киләм дә, ат астыннан төшәм матур гына. Зәңгәр күлмәгеңне киясең дә дип, шап бер атның күтенә керәм дә, ат болынга таба чаба. Эх, мин әйтәм, нинди ат иде, ә, врек ушел. Менә шундый хәлләр булганы бар. Беләсезме, мин игътибар биргәнем бар әле менә бер сорау башта туды. Ни өчен менә авылларда сыерларга гел урыс исемнәре бирәләр? Люська, Машка, Борька дип исем кушалар. Менә мин аңладым ни өчен икәнен. Хәзер менә күз алдыгызга китерегез менә сыер көтү кайткан вакыты инде Фирая апа урам уртасына чыгып, Люська, Иванович Крим, кайт тизрәк дип кычкырса, тегесе сразу юлны табып кайтып җитә. Ә менә татар исеме бирергә ярамый. Ни өчен икәнен аңлатып китәм, шул ук хәл күз алдыгызга китерегез. Фирая апа урам уртасына чыгып, Фәрит Иванович Крым, кайт тизрәк дип бер дә кычкырса, ярты авыл алкашлары җыелачак. Менә инде әзрәк теге шәхси тормышым турында да сөйләп китәсе килә. Э, мин инде теге шәһәрдә үскәч, өйгә инде әниләр белән танышырга урыс кызлары да кайткан булды, инде керәшен кызлары да кайткан булды. Берсендә керәшен кызы алып кайттым инде, Надя исемле. Теге әзрәк чыктым аркылы күпер татар телендә белә инде, әниләр белән әзрәк аралашып утырырга. Бер заман утырам бит инде теге диванда телевизор карап, все теге каналларны күчереп утырам, урыслар әйтмешли, ничего не предвещает беды. Бер заман карыйм, бәдрәфтән чыгып килә Надя. Тоткан кулына комган, Әни янына кухняга кереп китте дә, Нәсимә апа, вы там рядом с унитазом чайник забыли, дип плитә башына утыртып куйды. Моннан соң Надяны күргән кеше булмады. Каядыр, нәрсә эшләп ятадыр. Менә, дуслар, беләсезме, э, тоже минем күзәтүем буенча менә дөньядагы бөтен рэперлар ул татар авылыннан булырга тиеш. Чынлап, ни өчен икәнен тоже аңлатып китәм. Менә бит инде бөтенебездә булган хәл, теге авыл буенча барганда сине кеше танымаса, синең кырыеңа килеп, син кем малае дип сорыйлар. Мин дә инде бер заман авыл буенча теге матур гына атлап барам инде. Күрәсең, теге авыл халкы танымагандыр, берсе миннән килеп сорый, кара әле, син кем малае ул ди. Мин әйтәм, Илдар малае. Һәм шушы момент тотына. Бәтеш, син Илдар малае, Виктор Акрамовны бергә чыкта белән Виктор белән кырмызы сүтәсен чыгып ата курсаңдан ди олы сәламнәр җибәргән ярама аецкәпмен. Менә тагын нәрсә әйтәсем килә, дуслар, мин үлеп менә татар каналларын карарга яратам. Менә кайсыгыз ярата татар каналларын карарга? Бигрәк алдакчылар инде, ярар. Менә э, татар каналында самый яратканым ансы инде ул татар теленә тәрҗемә ителгән Бразил сериаллары. Ой, үлеп яратам шуны. Менә хәзер күз алдыгызга китерегез. Сез инде Бразилия уртасында, теге Рио-де-Жанейрода чиркәү эчендә басып торасыз. Тирә-ягыгызда теге шәмнәр яна, колагыгызда колокол тавышы ишетелә. Һәм бер заман чиркәү ишеге ачылып китә дә, кап-кара чәчле, чип-чи татар егете Мануэль Барбоза атлап керә. Бу инде Изге әти кырыена килеп, чукынып, Изге әти, мин үз өстемә бик олы гөнаһ алдым бит, ди. Мин әйтәм, син үз өстеңә ул гөнаһны менә әле генә алдың. Бу сүзләрдән соң болар инде кереп китәләр, теге урысларның бар бит комната отпущения грехов дигән кабинкасы. Һәм инде шул агач стенка аша нәрсәдер татарча сырлашалар. Соңгы тапкыр ике татар абыең менә стенка аша нәрсәдер татарча сырлап утырганын мин күргән идем Сабан туйда биотуалетта. Моннан соң күргән булмады. Дуслар, менә әзрәк инде теге э, тәмамлау ягына барам. Менә мин татар булу белән горурланам. Чөнки менә татарлар арасында менә җырчылар дигәндә бит инде нинди генә атаклы, атаклы кешеләр юк. Салават Фәтхетдинов, Хәния Фәрхи, Әлфия Авзалова, Илһам Шакиров, спорт дигәндә Зиннәтулла Хәйдәров, Билалетдинов, Динияр Билалетдинов, урыслар арасында Марат Башаров. Менә әз генә темадан күчеп китәм хәзер. Сез беркайчан да игътибар биргәнегез юкмы? Ни өчен менә татарлар ризыкны геометрический фигура формасында ясарга яраталар? Бәлеш булса ул түгәрәк, Чәк-чәк булса инде ул конусообразный, өчпочмак булса инде ул треугольный формада. Чөнки, дуслар, Пифагор абыегыз да татар булган. Милләтебез белән горурланыгыз, рәхмәт! Рәмис Давыдов! Инде партнерларыбызга рәхмәт әйтеп китәргә кирәк. Түбәтәй тиз туклану рестораннары челтәренә рәхмәтебезне белдерәбез. Изюминка креатив кием һәм аксессуарлар бренды. Шулай ук бик зур рәхмәт сезгә. Мәгълүмати партнер Чо гуглит татар кызы интернет проекты. Ә хәзер сәхнәбез түрендә Чо гуглит татар кызы интернет проектының авторы Чибәркәебез Динара Зиннатова. Барыгызга да сәлам. Мин Динара. Сез инде бүген күп чыгышлар карап киттегез, шуларның берсен арасында психолог та бар иде. Миңа калса, гомумән, татар халкына психолог комачау итмәс иде. Чөнки без башта алда гөл, артта чәчәк дип йөрибез. Аннан соң 30 меңгә Дубайга турлар сатып алабыз. Бик сәер хәлләр. Гомумән, шәхсән миңа, мәсәлән, реабилитация курслары һәрбер туганнар янына кайтып килгәннән соң кирәк. Шундый күзәтү бар. Әмма психологлар бит инде бик кыйммәтле, шуңа күрә мин үз ысулларымны булдыра башладым. Мәсәлән, депрессияле кешеләр сезнең кайчан да булса пятерочкага кереп, бернинди максатсыз һәм мәгънәсез итеп печенье рәтләрен карап йөргәнегез бармы менә өч сәгать буе? Миндә шундый гадәт тә бар. Гомумән, психологка күренергә кирәк икәнлегенең шундый өч признагы бар. Күздә күз, кулда кул. Духыгыз ояла. Шундый өч әйбер. Мин айтишник белән яшим. Монда кул чабырга буладыр, бәлки. Менә ирек саныйм. Кызлар, сезгә бер киңәш, әгәр дә үзегезгә айтишник эзлисез икән, минем хаталарымны кабатламагыз, зинһар. Татар айтишникларына күз салып йөрмәгез. Чөнки аңа кияүгә чыгып, аның акчасына гына рәхәтләнеп яшәп булмаячак. Ул сезгә әйтәчәк, А чё син бигрәк акча әз эшлисең икән, әйдә мин сине Python-га булса да өйрәтәм, дип әйтәчәк ул сезгә. Һәм инде айтишникларның тагын бер үзенчәлеге бар, алар акылсыз кешеләр янында озак вакыт чыдаша алмыйлар. Шуңа күрә мин бүген бирегә килдем, сезнең янга. Һәм инде миңа калса, гомумән, айтишниклар барлыкка килү белән безнең тормышыбыз гаделрәк була башлады. Справедливырак. Чөнки элек, акчалырак егетне табыр өчен, шундый озын буйлы, идеальный фигуралы, чибәр булырга кирәк иде. Ә хәзер, если что, Казахстанга күчеп китәргә әзер булу да җитә моның өчен. Шунда шуңа күрә шортлар бик шундый җиңел генә. Сез ишеттегезме яңалык? Мисс Татарстан исемен 14 яшьлек кызга биргәннәр. Шаккаткыч хәл. Мин әйтәм, мин 14 яшемдә максимум мисс җен-пәри була алыр идем. Һәм инде әгәр дә мисс Татарстанны 14 яшьлек кызга бирәләр икән, ни өчен алайса минем өчен, минем сыман 30 яшьлекләр өчен аны белмим. Мисс карчык, мисс җиңги конкурслары юк. Аңлашылмый бер дә. Айтишник темасына кайтсак, инде айтишниклар шундый кагыйдә буенча яши. Работает, не трогай, эшли икән, кагылма. Шуңа күрә минем балага узырга шансларым юк, чөнки мин һәрвакыт эшлим. Әниләргә инде бу, әлбәттә, ошамый. Алар әйтәләр, кызым, безнең нәселдә андый әйбер юк. 30 яшь, 32 яшьтә шулай бәхетле яшәү безнең нәселдә юк, дип әйтәләр алар. Һәм инде, әлбәттә, әти-әниләр шул оныклар темасын башлагач, алар бит гадәттә мисал итеп китерә теге туганнарының, танышларының теге балаларын. Теге беләсезме, теге биш бала тапканнар да, хәзер суши за репост отып утыра торганнар, менә шундыйлар. Әле алар нәрсә дип әйтәләр? Һәр бала үз азыгы белән килә дип әйтәләр алар. Ну, белмим, анда вряд ли унаги-макиның целый наборы турында сүз баргандыр, аңлашылмый. Һәм инде тагын шундый фикер бар, имеш, хатын-кызлар балага узгач, бала тапкач, Имештер, аларның бераз акыл чишмәсе саега башлый дигән фикер бар. Мин моңа ышанмый идем. Тик бер көнне бер танышымның сторисын күрдем. Аның өч баласы бар. Һәм иң кечкенә кызының туган көненә ул болай дип язган, Моннан нәкъ менә өч ел элек бу кечкенә кыз дөньяга килде дә, безнең тормышыбызны 360 градуска әйләндерде, дип язган. Дуслар, әгәр дә кемдер бу мәзәкне аңламый икән, бәлки сезне балалар бакчасында кемдер көтеп утырадыр бу мизгелләрдә. Геометрия китабы тотып. Шулай да мин инде үземне әкренләп ана булуга әзерли башладым. ТВ3 каналыннан Гадалка тапшыруын карыйм. Ноутбук тотып кафеларга йөрим. Һәм сезнең алдыгызда стендап белән чыгыш ясыйм. Мин дә шуның белән шул рәхмәт. Динара Зиннатова, афәрин! Дуслар, хәзер без паники. Тынычлык саклагыз. Ул сезне иснәячәк тә китәчәк. Мамадыштан бик тәҗрибәле комик Линар Галәү! Исәнмесез, хәерле кичләр. Вау, рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Чынлап минем исемем Линар, миңа 34 яшь һәм мин өйләнмәгән. Но мин аңладым, ничек өйләнмәгәнемне, чөнки мин хәзер бик нык эзләнә башладым. Миңа кирәк чибәр, диндә булган иптәш. Пока бу критерийга бер Салават Миннехановка туры килә. Ну или мулла, ладно, яра. Ладно, мин беләсез, мин өйләнү нәрсәдән куркам, чөнки менә хәзер күп яшь балалар өйләнешәләр дигән, бик тиз аерылышалар, ирләр эчә башлыйлар. Нәрсәгә бу посредник, мин сразу эчә башладым. Чынлап, менә мин беләсез нәрсәгә сөйли башладым, чөнки мин үземнең йөргән кыз белән аерылыштым. Һәм менә чынлап та аерылышуны кызлар һәм егетләр менә төрлечә кичерә. Менә кызлар, мәсәлән, ничек аерылышкач, яшәү рәвешен, прическаларын үзгәртә, фитнесларга йөри башлый. Аерылган кыз түгел, ә ул менә киләчәк президентлар сайлауларына кандидат. Мин Рузилә, мине сайлагыз. Үземне үзгәрттем, илне үзгәртермен. Миңа куәттә, ладно. Ди, чынлап та, менә ә без ир-атлар менә дөрестән дә менә во все тяжкие китәбез инде. Эчә башлыйбыз, тарта башлыйбыз, стендап алып бара башлыйбыз, шулай бит. Чынлап, чынлап, менә без ирләр һәм кызлар менә капма-каршы. Мин аны аңладым. Чынлап каршылыклар үзенә тарта. Менә даже исбатлы вот менә Рамил Әптиев. Татарча белми, татарча шаяртып маташа. Чынлап, менә ул кеше чын гашыйк егет кеше шикелле. Нәрсәдер тырыша, маташа, акчаларын түгә. Пока конфетный букетный период бара була казалар. Ладно, яра. Инде кадерле дуслар, мин үзем турында гади генә мәгълүмат. Мин 10 ел буе авыл мәктәбендә укытучы булып эшләдем. Һәм мин педагогический бетердем. Ул, ну, шулай була, менә теге күп бозаулар тоткач, декан говядина яраткач, шулай педагогический алмыйсың. И менә минемчә, мин аңлавымча, һәрбер кеше үз урынында булырга тиеш. Менә педагогическийны бетердең, син укытучы булырга тиеш. Медицинскийны бетердең, врач булырга тиеш. Тизби бетердең, салоннар дофига. Автосалон, массажный салон. Егетләр үзегез карагыз, ладно, яра. И чынлап, менә мин нимәгез эшләдем, менә авыл мәктәбендә, ну, ничек эшләдем, ну, ничек аңлатыйм мин сезгә. Сезнең менә берәр кайчан башлангыч класс укучылары менә йокыдан уятканнары бармы? Менә мин просто авылда идем, мәктәптән 15 метр читтә тора идем. Нимәгез? Һәм миңа һәрвакыт беренче дәресләр куялар иде. Дәресләр сәгать 8-дә башланса да, сәгать 7-нче яртыда тәрәзә төбендә киләсең дигән монда Ленар абый безнең бу физкультура буламы ул дип менә ул килеп тә басып тора. Мәйтәм, ладно, яра. Ни? Юк, авыл мәктәбендә укытучы булып эшләве имеш читен түгел. Анда читен барыбер укучы булып. Чөнки хәзер күп классларда бер генә бала укый. И чыннан, нәкъ керәсең ул класска. Ну, шаяртырга маташасың бит. Так, сезнең бөтенегездә бармы? Бар. Кем бүген дежурный? Мин. Ну, шул сабак интриганы тотып булмый. Типа, өйгә эшләр тикшерәбез. Һәм бүген җавап бирә. Җавап бирә. Линар абый җитте инде дип, скобида бетерә ул җавабы белән тагы кайда. И чынлап, менә и менә контроль вакытында бик читен иде. Менә күчерергә кеше юк. Ошо күрә инде аптыраш, дергаться итә башлыйдыр инде. Күчермәкче ул. Бик тә расписание, бик тә расписание, бик тә расписание булып йөри. Әгәр дә менә хәзер дуслар сезгә бер бәләкәй мәгълүмат, шәһәрдә наушниксыз үзе генә сөйләшеп йөргән кешене күрсәгез, скорее всего, ул авылда бер үзе генә укып чыккандыр. И тагын бер авырлык булды, мин теге эшләдем, менә үзем укып чыккан мәктәптә укытучы булып, Ике ай пистач идем мин. Чөнки мин укыган вакытта үзем бик шук идем, бик тәртипсез идем. Һәм инде менә хәзерге вакытта коллективлар җыелышында менә мин килеп чыгам икән инде. Уф, бу да ул бигрәк тәртипсез инде дип алдыма килеп керәм дигән, и тегеләр алып керә. Әйттем бит, Алла бар, Алла бар. Менә ул сиңа килеп әйтәм. Һәм инде без укытучылар дигәч, бик күп кеше теге тыйнак дип көтә инде безне, шулай бит. Ну, без дә инде ял итә беләбез, бәйрәм итә беләбез. Аюша инде миңа килгәч тә әле бер сүз белән әнигә котыртадыр инде. Менә, Илнар, йөрмә бу абыең белән, йөрмә бу абыең белән, ул сине эчәргә өйрәтеп бетерәчәк, эчәргә өйрәтеп бетерәчәк дип. Һәм дөрестән дә, ул абзый бик күңелле иде. Чөнки менә дәресләр бетер алдыннан, алтынчы дәресләр булгач, минем бүлмәгә керә дә инде, тәрәзә төбенә килә дә. Тәрәзә төбенә карый да, Лина, кара әле. Нинди матур көн, кояш чыккан. Бу бит бик яхшы сәбәп җибәрергә. Все, Марат абый аңладым, ярар, мин хәбәр кайтам. Бер көн үтә, икенче көндә. Линар, кара әле тәрәзәгә. Яңгыр ява. Бу бит бик яхшы сәбәп җибәрергә. Ярар, Азат бабай аңладым. Минемчә, әйме, анда безгә метеорит төшсә дә әйме. Лина, безнең мәктәптә метеорит төшә. Бу әкәмәт гаҗәп сәбәп безгә җибәрергә. И азактан инде уже дөрестән дә һәрбер укучы үз укытучысыннан өстенрәк булырга тиеш. Элек мине җибәрсәләр, йөрмә бабыең, баб белән эшергә өйрәтеп бетерә дип. Хәзер инде аны Марат, йөрмә инде ул Ринар белән эшергә өйрәтеп бетерә бит сине дип хәзер аны җибәрәләр. Инде һәм озактан кадәр дуслар. Һәм һәрбер татар шикелле җыр белән тәмамлыйсым килә. Сезнең игътибар иткәнегез бармы? Һәрбер татарларның исемнәре сәер. Нигә икән? Хәзер җавап шушы җырда. Дуслар, сезгә бер сер әйтәм. Беркемгә дә сез әйтмәгез. Һәр татарның исеме сәер була. Аның җавабы бик гади, исем куша безгә мулла. Мәсәлән, минем исем Халиулла. Халиулла. Ушты мулла. Халиулла. Халиулла. Ни, сәбәп белән инде. Яшь, өметле стендап-комик Линар Галәү! Егетләр, э, хәзер э, кызларыгызны саклап кына утырыгыз, чөнки сәхнәгә чыгачак Татарстанның иң чибәр егете Артур Сабиров! Хәерле кичләр, исәнмесез, дуслар! Алкышлар биреп алыйк әле. Молодцы, молодцы. Җәмәгать, беләсезме, менә бүгенге шушы татарча стендап фестиваль, әгәр дә кырыйдан карасаң, ул теге Америкадагы Марвелның Мстители киносы шикелле, җәмәгать, беләсезме? Чынлап та, менә бездә бар шулай ук Тони Старк, Железный человек бар. Ул да булса Рамиль Актеев, алкышлар аңа, да. Күргәнегезчә, Тони шикелле мощный мыек. Прическа офигительный. Әйе, һәм дә Тони шикелле анда йөрәге юк, җәмәгать. Әйе, һәм дә Тони шикелле анда әстәгафирулла шундый понты, дуслар. Мин сездән йолдыз ясыйм, яратам! Вообще малай. Әйе, барыбыз да шулай ук Тор. Әйе, Линар Галәү. Менә ул Тор. Чынлап та, э, чөнки ул эшчә кеше түгел. Әйе. Үзен әллә инде Аллага тиңли башлый, һәм аннан соң кесәсендә гел чүкеч йөртә. Белмим инде, бәлки хезмәт укытучысы булганга микән инде, белмим анысын, әйе. Э, бар бездә Халк. Ул да булса Фаил Баязитов. Әйе, чөнки күпме генә симерсә, трусые һаман шул ук. Мощный, мощный сузыла. Ә мин җәмәгать алар арасында Локи булып чыга. Әйе, чынлап та, белмим инде, бәлки Линар миңа чүкеч белән кундырганга микән инде ул, белмим анысын. Һәм алар миннән көнләшәләр, дуслар, беләсезме? Әйе, әйе. Чөнки мин алар арасында иң матуры, дуслар. Чыннан да, дуслар, сезнең каршыгызда Татарстанның иң матур егете. Исәнмесез, дуслар! Һәм э, монда утырган кызлар миннән балага узганчы таныш булып китик. Э, минем исемем Артур, фамилиям Сабиров, дуслар. Һәм мин алып баручы булып эшлим. Әйе. Һәм э, мин Татарстандагы топ-10 алып баручылар рәтенә керер идем, әгәр дә алар унау гына булса. Һәм мин алып барган мәҗлесләрдә, банкетларда җырлыйм. Мин бик әйбәт җырлыйм, между прочим. Әйе. Мин җырлау буенча топ-10 Яхшы җырчыларга керәм. Аналогияне дә беләбез дальше, җәмәгать. Һәм сезгә э, бер яңалыгым бар, дуслар. Җәмәгать, миңа 32 яшь, һәм инде мин күптәннән э, тырыштым, тырмаштым дип әйтик. Һәм җәмәгать, тиздән мин өйләнәм. Рәхмәт, рәхмәт. Монда алкышлар кирәк түгел, монда минута молчания кирәк иде. Күпме кызлар мәхрүм калалар бит хәзер. Һәм җәмәгать шуңа күрә дә туй булгач бит ул бит бик мәшәкатьле әйбер. Һәм мин туйга э, әзерләнү буенча теге э, булачак тормыш иптәшем белән смета төзедек. Иң беренче туйга нәрсә кирәк? Ул да булса яхшы алып баручы кирәк. Алып баручы булырга тиеш, мин безгә, миңа калса, э, яхшы алып баручы, арзан да булсын ул, э, сыйфатлы конкурслар булсын, э, матур булсын, җырлый белсен һәм инде топ-10 ка керсен, дуслар. Әлеге вакытта бу критерийга мин үзем туры киләм. Шуңа күрә туйны үзем алып барачакмын дип килештек җәмәгать. Әйе, җайлы, бик җайлы. Үзем алып барам, ә инде тормыш иптәшем фотога төшерәчәк. Потому что юкка гына мин миңа 143 меңгә телефон алып бирдем. Төшерсәң фотога, бер ике әйбәт. Минем вообще беләсезме, ничек идеально булачак. Мәсәлән, туй башында кунаклар ишектән кереп баралар, бу инде телефонга аны төшереп барачак фотога, а потом кайтып ятып йоклаячак. Ә мин дальше гулять итәм. Ләкин бу вариант аның әти-әнисенә ошамады, потому что без никахта шулай иттергән идек инде. Аларга ошап бетмәде ул. Җәмәгать, менә Шул туйга килгәч, мин бөтенесе дә, мин бит инде туйларга күп алып барган кеше, беләм, чамалыйм. Сразу бөтен гореф-гадәтне уртага салып сөйләштек. Безнең туебызда каз бүлү булмаячак. Без сразу карт әбинең квартирасын бүлә башлаячакбыз. Сразу килешеп куйдык ансын. Теге малайга кызга акча җыю дигән әйбер шулай булмаячак. Бу акча җыю булачак инде. Теге зәңгәргә инде, зәңгәр полсмакка анда миңа яңа машинага акча җыябыз. Ә кызылга инде яңа ипотекага инде әлбәттә. Бірақ кирәк, кирәк, потому что. Һәм инде шушы мәҗлесләр туйлар буенча менә бар барыбыз да беләбез, димәк, теге егетләр подвеска ыргыталар туйда. Шулай бит? Кем өйләнә? Бездә андый әйбер булмаячак. Бездә булачак, кем тиздән аерыла. Потому что экранга чыгачак фотосурәт мальчишникта. Һәм тәкъдим итәм, җәмәгать, беләсезме, вообще менә шушы мальчишниктагы фотосурәтләрне сатырга. Әйе, мәсәлән, чыкты фотосурәт, так, машина фотосурәт, башлангыч бәя 500 сум. Ага, Илфат мең ярым күтәрә, молодец, әйбәт, әйбәт. Илдус 30 мең. Габделнур бабай 90 мең. Лишь бы әби генә күрмәсен, җәмәгать. Менә, менә шушындый вариантлар, шушындыйрак итеп эшләргә уйлап йөрим. Әйе. Һәм тагын бер үзенчәлек кертәм, Алла бирсә үз туема, аш ашаганнан соң 15-20 минут ятып торырга. Ансы обязательно кирәк булачак. Һәм тагын бер конкурс кертәчәкмен. Ул да булса, менә мин басып торам бу якта, килен теге якта басып тора. Мин аңа бер адым ясыйм да, бер комплимент әйтәм. Мәсәлән, матуррак дип әйтәм инде, әйеме? Ә ул миңа бер адым ясый һәм үзенең бывшиен әйтәчәк исемен. Мәсәлән, Илдус дип әйтә. Мин бер-бер дә куркам, әйеме? Мәсәлән, мин аңа матурым дип әйтәм, ә ул теге Илдус, Зөфәр, Зәйтүн, Илдар, Илһам, Илфар, Илдус. Китә дә Илдус ике тапкыр аның ике егете була мәсәлән, әйме? Мин беләсезме нәрсәгә куркам? Мәсәлән, туй бетә. Ә ул һаман теге Әлфри, Әхтү, Әхтү, Пөстү, Пөстү, Хан, Зулахан, Габденнур дип бетерә дә, ә аннары соң китә. Тургай халык ансамбле солистлары Илфар тө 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 китә бөтенесе дә шулай. Мин куркам шундый бер нәрсә миңа, теге өйләнмәс борын аерылышу дигән әйбердән, димме? Һәм шуннан чыгып, дуслар, менә сезнең барыгызны да үземнең туема чакырам. Әйе, бөтенегезне дә чакырам. Әлеге вакытта кайчан икәнен, сәгать ничәдә икәнен әйтмим, Алла сакласын, авдук килерсез, җәмәгать. Барыгызга бик рәхмәт! Рәхмәт! Артур Сабиров! Киләсе стендап комик дуслар аңламассыз, урысмы ул, татармы, әрмәнме, чуашмы, Яратам клубының администраторымы, Булат Маркс! Ярамый микрофонны шулай стука кереп киткәннәр. Чыгарырга кыен аннары. Мин шул аркасында ике балам бар ахрысы. Әйе, алып барышым алкышлар. Әле бер атна элек теге фестиваль алдыннан минем режиссер, җитәкчесе Динара Зинатова килде дә, болар материалда сүгенү сүзләре булырга тиеш түгел, ачы сүзләре булырга тиеш түгел, президенттан өстеннән көлергә ярамый, рәис өстеннән көлергә ярамый, Россия өстеннән көлергә ярамый, республика өстеннән көлергә ярамый, гаилә, балалар өстеннән көлергә ярамый, политиканы тотынма, вульгарный, җен мәсьәлә турында көлмә. Аңладыңмы? Мин аңладым. Ну, әзерлән. Ну, как әзерлән? Мин тәхәрәт алдым да, хәзер сезнең алдында намаз укыйм инде. бер нәрсә. Карагыз, мин татар эстрадасын яратмыйм. Ну, яратмыйм. Мин психологка килдем, говорю, мин татар эстрадасын яратмыйм. Ну, психолог миңа, Булат, нормально, нормально әйбер синдә вкус булганда. Ләкин, э, карагыз, бер чыршы турында сөйлисез белән. Ну, как чыршы? Ну, ул теге күбесенчә явление, явление. Ну, вот Элвин Грей. Э, ну, аны бит теге чыршы әйтеп булмый инде. Күбесенчә явление. Юк, шаяртам, Салават Фәтхетдинов турында. Салават ул безнең өчен, ну, явление ул легенда, әйме? Ну, Аны шундый яратабыз, шундый ярат. Ул безнең теге канга сеңгән аның җырлары. Теге канга да теге ул теге генетикага тегелгән әйбер бит инде. Менә мәсәл, мәсәлән, минем бәләкәй малаем бар, 6 айларга. Бер көнне, ну, көйсезләнә, ну, мощный көйсезләнә, елый көне буе. Һәм бер мәлне машина тәрәзә астында машина туктый да, машинадан теге Сандугач керде талларга дип җырлый да ул. Малай сразу, оп. Мин әйтәм, хәзер җырлый. Хәзер точно җырлый. Но ул җырламады. Мин хатынга борылдым да, ул точно татаринмы? Хатын миңа, Булат, анарга 6 ай. Бүген җырга 20 елдан артык уважение булырга тиеш. Һәм, э, ну, чыннан да бит татар, ну, Салават Фәтхетдинов җырларын ишетә, ну, беркайчан да ишетмәсәң дә, бер тапкыр ишетсәң, син сразу аңлыйсың. Ну, менә Төркиядә, әйме? Син менә итеп гостиницадан була барасың, һәм анда икенче яктан каен ауган, каен ауган һәм арткы фонда гел ике татар белән җырлап утыра. Син такой, ну, монда татарлар точно. Хатынга борыласың да, әйдә, җыйнабыз, икенче отельгә китәбез. Ну, чыннан, ну, Салават Фәтхетдиннең җырлары аның бик нык, ну, белмим, без тынып калабыз аның җырлап җибәрсә. Ну, күз алдына китерегез, чын мәсәлән уртасында, менә беркаян ташлама, әнкәй, ташлама дип җырлап җибәрсә бит, ну, все бит инде процесс туктала шуннан. Син торып басасың, и җырлыйсың, җылап-җылап. Аннары кызга тор, шәрә ятасың. Берәр нәрсә күтеңә ки хотя бы. Салават җырлый бит. Ну, мин, минемчә, бер 50 елдан соң, 50 елдан соң Салаватны иске кешеләргә сразу саныйлар. Азан урынына Салават җырларын гына куялар. Ну, өйдә теге азан укыганда җырлар чыгаралар да, былай торып, алып баручы килә дә былай торып, хоп, магнитофоны гына. Никах уртасында. Гомерем шулай узыр. Ну, чыннан да, син әйтерсең, ну, син преувеличиваешь, син, Булат, син преувеличиваешь. Ну, чыннан гына әйткәндә, менә Татарстан гимны. Кем белә Татарстан гимны? Менә тун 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 тун. Как үзчә сразу. Бу Америка гимны. Ну, сез беләсез Америка гимны, а Татарстан гимнын Ләкин менә хәзер әйтсәм, Татарстан гимны ул мин яратам сине Татарстан дисәм, сез бөтен сез ышанасыз бит инде, әйме? Чыннан да. Ярар, соңыннан әйтеп китәм, карагыз. Авыл мунчасында коенганыгыз бармы? Авыл мунчасы. Не, әби бабай мунчасы. Ну, күбесенчә бабайның яшьтәше ул. Әмма син болай итеп прямая трансляция төшергәндә социаль челтәрләргә, менә фоныңда мунча булса, сине э, сразу суицидник дип күрәләр. Сразу МЧС чакыралар. Ну, чыннан да, син аны Ялгар авылыннан кайтып печән бастырасың. Бүген пожар чыгадыр инде. Аның стеналары кап-кара теге көл төшкән. Менә әзерәк тиясең. Раз. И сразу юмасаң, иртән торасың болай торып. Бу тумыштандыр инде ахрысы. Әнидән сорарга кирәк. Ну, әле анда түбәләре сөйләшә торган. Нәрсә сөйлисең бит? Тышып салдым син буеңа дигән түбәләр. Аны күкрәк керәсең бакты. Ишеге ул мунчаның ишеге туңып беткән почмагы. Хәтерлисезме? Июль уртасы ул туңып беткән. Ләкин ул мунчаның рәхәте бар, ул ишекнең минус 30-да болай итеп тибеп ачасың, болай итеп томан керә. И син Пугачева кебек йөрисең дә. Ну, малайларның кичерәк алар дигән, ой, җиләс. мунчаның иң кыены бар, ул теге олы абыйлар белән коенырга. Ну, белмим, сезнең ничек, безнең авылда менә олы абыйлар керсәләр, ну, бездә чыганнар вообще. Әбиләр куркыта иде. Кач, кач, чыганнар авылга керде. Мин бер кашан да куркмый идем. Ну, максимум нәрсә чыганнар, килеп футболкалар саталар иде. Говорит, бу настоящий Adidas, бу настоящий Adidas. Анда теге израильский звезда бар. Говорит, нормальный Adidas. Менә әбиләр киләләр, Булат, олы абыйларың кайта, мин можно базга кушам? Алар белән коену ул теге гөнаһ чыгарырга барасың. Ну, алар бу беренчедән чабындырмыйлар, алар киныйлар шул. Алар төшәсең дә баш юасың, елый-елый баш юасың, алар төшәләр бер. Син нишлисең? Мин баш юам, тырнак белән ю. Ләкин мышакы көнеп чыгасың да, иң рәхәте бастырасың верандада, җиләс, рәхәт һәм менә чиләк тора су белән, әйме? Ну, син бит инде уеңа килми, чүмеч белән алырга су эчәргә, син такой, мин үрелеп эчәм. Мин бит ир-ат, ат. Майтыр үреләсең дә, менә синар чыга, менә. Син ишекне иеләсең, эчәсең һәм предательский янында тип нәрсә җыела да шапылда да килеп төшә шул чиләккә. Минем Васил абый бар иде, ул теге җен сыман сразу менә килеп чыга иде дә, шуаш дип килеп колак төбенә бирә иде. Мин ул чакта, ә нигә шуашлады, без яратмыйбыз вообще. Аннары мин армиягә эләктем, минем бер взвод чувашлар иде. Әйтем, ну, аңладым. Рәхмәт. Соңыннан нәрсә әйтәсем килә, карагыз, без теге э, төрки милләтләр арасында теге татарлар бит дип тыйнак кебек килешәбез, әйеме? Скромныйлар, скромный, татарлар скромныйлар. Минем бер сорау. Нигә бөтен республикалар, Россиянең республикалары глава республики, ә бездә рәис? Уйлагыз. Булат Макс. Шуның белән әзерләнгән чыгышлар өлеше тәмам. Чыгышларга алкышлар. Дәвам итәбез, дуслар. Импровизация өлешенә килеп җиттек. Тәҗрибәле комиклар хәзер үзләренең көчләрен импровизациядә сынап караячаклар. Һәм инде беренче импровизация ул да булса э, яңа сүзләргә аңлатма бирү. Кызык иттереп аңлатма бирү. Уйланып, уйлап табылган сүзләргә аңлатма бирү. Э, шартлар аңлашыла бит. Әйдәгез, э, башлап карыйбыз. Беренче сүз э, миннән булыр, алып баручыдан. Беренче сүз кертәнке. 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 Кертәнке ул керпе баласы, кечкенә генә кертәнке. Керпе баласы. Кертәнке ул ипотекада беренче взнос. Башта кертәнке, аннарысы китә. Линар. Юк, кстати, вот менә син керәшен, син аларга тиештер аны. Вот менә э, керәшен халык киемендә бармы киртәнкәләр җыелган? Ишел киртәнкәгә ошаган керәшеннәр. Рәхмәт, Линар, мин аны тамакса дип уйлап йөри идем моңарчы. Никах алдыннан калым ардыннан баштан киртәнке кертәләр. Әйбәт, Булат Маркс. Или киртәнке ул теге сабан туйда име, вот менә керне түгә-түгә име, вот менә катыкта тәңкә эзләү дип, вот менә шул. Рәхмәт, Линар. Киртәнке бармы вариантлар? Керәшен авылыдыр инде, белмим. Киртәнке авылында Питрау бәйрәме бүген, дуслар. Киртәнкедә. Булдымы вариантлар, беттеме? Яңа сүз. Рамил, бәлки син бер сүз әйтерсең. Әйе, менә Җ хәрефеннән сүзләр бик яхшы килеп чыга. Мәсәлән, җү-җү-җ. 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 Бу корпоратив икенче ярты дигәннән тәрҗемә ителә. Җү-җү-җ. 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 Ул теге бабай белән мунчага кереп шуны чугу. Җүш, ул теге, мәсәлән, 12 литрлы тимер чиләк белән җиләккә барасың, әйме? Тутырып җыясың, астына җүш җыела. Төзелгәннән соң. Менә бит җүҗүш, исерек Ленар җүҗүш була менә. Һәм бутамагыз, менә бабайны җу җүшүш, ә әбине жусаң җәшәс. Бабай баҗай белән җәлбәй була. Бай, бай булатны юсаң, җәдәш була. Җүҗүш ул Мисс Татарстан 2024-тә җиңгән кызлар. Җүҗүш ул теге ит алмашына белән юлга чыгасың, аны җүҗ-җүҗ. Или икенче татарча тәрҗемәсе пробуксовка. Ничек пробуксовка? Жи-жи-жи-жи. Рәхмәт. Ну, юк, менә сез минем турында әйттегез, шул берләр җүз-җүз дигәнме? Ә ул наоборот теге, менә уже корпоратив ахыры җитә бит, ну, әз генә җүз-җүз утырабыз да, нәрсә кайтабыз. Җүз. Менә актерский игра, конечно, подъема. Миңа калса, миңа калса киләсе сүзне әйтергә тиеш инде. Без барыбыз да яраткан, сез яраткан, без хөрмәт иткән бик тәҗрибәле кеше Алия Сәгыйдуллина. Минем алдагы сүзгә тәрҗемә бар, ул чыннан да минем бала кечкенә чакта, малаем, уртанчы балам, җүҗүш дип юшны әйтә иде. Менә мин нишләптер менә шәпләшкә дигән сүзне әйтәсем. Шәпләшкә. Алай бит, шәпләшкә. Кая гына кигән. Шәпләшкә ул беренче коймак. Беренче коймак шәпләшкә. Шәпләшкә, ну минем вариант бар, но сезнең илегезгә ошамас куркам. Шәпләшкә. Шәпләшкә ул менә мин, Рамил Агдеев, и татарча начар белә торган кешеләр. Ну, алар шәпләшкә әзерәк шул. Минемчә шәпләшкә ул парик, чәчкә пләшкә чәч. Күрәсең, шәпләшкә. Шәпләшкә ул минем әни фикеренчә мин ашый торган ризыклар. Кая алып керер шәпләшкәләреңне? Шәпләшкә ул вот вот чигушка сыман, только 50 граммга әзрәк. Шәпләшкә әзрәк алабыз хәзер икебезгә. Моңа мин әйтергә тиешмен. Мин теге аграрный университетның чыгарылыш студенты буларак, шәпләшкә, бу җәмәгать көтү китә, ә артыннан шәпләшкә. Шәпләшсек булсын, пожалуйста. Шәпләшкә ул кешеләр теге, которые не сдаются, бирешмиләр, теге беләшергә башлыйлар, әмма дә ләкин наверное чәчен яклап куялар менә инде. Менә шәпләшкә. Афәрин, шәп, монысы кызык булды. Хәзер инде күчәбез хатирәләргә. Мин сезгә әйтәм берәр хатирә, ә сезгә инде шул хатирәләргә нигезләнеп, үзегездән э, чыгып, бәлки үзегез э, шуны кичергән кызык хатирәне безгә сөйләп бирергә кирәк булачак. Киттекме? Сезнең иң курыккан вакытыгыз. Менә минем иң курыккан вакыт димме, озак бара, сәгать уже 11-ләр тула, кибетләр бикләнеп бетә. Бетерик тизрәк. Барыбызга да исебезгә төшердең. Мин гомумән бер курка торган әйбер турында сөйлисем килә. Менә бәлки беләсездер, Телеграмда бар шундый отложенный постинг дигән әйбер. Ягъни сез кич белән хәбәрне планлаштырып куясыз, кешегә иртән килсен өчен. Мин бик куркам моның белән кулланырга, чөнки бәлки мин төнлә үлеп китәрмен дә, шушы кеше иртәнге тугызда, ну, уже ишетәчәк минем үлгәнне, һәм бер заман моңа миннән хәбәр килеп ирешә. Сәлам, хәлләр ничек? Сәгать уникедә әйдә Zoom call. Ярар, болай гына әйтәм инде, менә минем тормышта иң курыккан мизгел әле ул алга таба булачак кына, бүген исерек Линар бүген миндән Сарьялга куначак. Куркыныч дигәндә киләсең, хатын белән сөйләшәсең. Нәрсә булды бүген? Нәрсә дә булмады. Син иртәнгә кадәр нәрсә булды? Булат Макс. Рахмат Булат. Дәвам итәбезме хатирәләрне? Алыштырабыз. Иң кызганыч хатирә. Бер кызганыч хатирә булды. Э, мин э, Турция ял иттем, кстати. Быел Аллага шөкер, потому что акчам бар. Вот, э, Турцияда ял иткәндә, теге кызыннарга яттым да, бөтен җиремне теге против загара мазь белән удым да, корсакны умыйча калдырдым. В итоге кызган эш булды. Игра, игра, игра слов, игра слов, оригинально. Кызганыч, это что такое вообще? Менә белмәвем бу бик кызганыч. Рамил, ә мин әлегә сөйләгән хатирәдә кызганыч это жареный живот була. Дай золотые корочки. Кызганыч кринж типа. Хәзер минем, э, Рамиль, минем баштан шундый уй үтте. Син стендап, стендапны гомумән аңла, аңлап утырасыңмы син стендапны? Или интуитивно көлеп утырасыңмы, алар көлә дип. Менә бөтен халык алдында әле генә халык каршында синең татар телең әле генә нинди сүз иде әле теге шәлпәк килде менә кызганыч. Шәпләшкә. Шәплешкә. Ярый махсус әйттем инде көлер өчен. Ышандык, Раил, ышандык. Урысчасын әйтеп китә алайса. Кызганычны. Син кызыграк җавап бирдең. Менә анысы кызганыч. Һаман битме? Мәктәп белән булган хатирәләрегез. О, Алсу бит. Э, мәктәп хатирәләре турында сөйләшәбез. Э, мәктәп хатирәләренә килгәндә безнең класс җитәкчесе бар иде. Э, Флюра Мансуровна дигән. Менә нәкъ Ленар инде менә. Менә егетләр, сез инде укып бетергәч, чыгарылыш кичәсендә исерәшеп бетәрсез инде, ямьсезләнеп бетәрсез инде, шунда кемнәр алып кайтырсыз, оятка калырсыз дип безне сүгә иде инде. Нәтиҗәдә чыгарылыш кичәсендә ул апа үзе пәх булды, без бөтен сыйныф белән аны күтәреп алып кайттык. Әйтеп китүемчә, мин мәктәптә эшләгән идем бит. Ул вакытта мине Флера Максумовна дип атыйлар иде. Үземнең укучыларга әйтә идем, ну, менә бит бетәсез, эчеп бетәсез. Яхшы тормыш күрмисез дип. Менә шуларга выпускнойларга бардым, һәм нәкъ шулай булды. Юк, мин ара үз менә исбатлап, менә күрсәттем, ничек булырга ярамый икәнен. Без аңладык сезне. Безнең мәктәптә татар теле укытучысы бар иде, аның исеме Галина Рәзинә Миннифановна иде. Һәм мин һәрвакыт уйлый идем, мин әйтәм, моны укырга бигрәк теләсә татар була ала, татар теләсә рус була ала. Чөнки рус булса инде Галина Разина, татар булса Галина Рәзинә. Бик уңайлы. Шуны белән, дуслар, безнең импровизация өлеше тәмам. Исегезгә төшерәм, безнең шаяртучыларыбызга өченче, икенче һәм инде беренче җиңүче исеме биреләчәк. Сүз жюри әгъзаларына Фаил Баязитов. Исәнмесез. Тагын. Нык шәп булды. Чынлап, Теге төрле юнәлешләрдә, төрле стильләрдә чыгыш булды. Монда теге урысча атап әйткәндә, битва теге кан түгә-түгә көрәштерә. Туры, туры мәгънәсендә, дөрестән. Юк, чынлап, Линар, сиңа рәхмәт. Гомумән, Линар әле безнең ватаныбызны саклый шул. Шул арада монда кайтып мәзәкләрдә, мәзәкләр белән сөендерергә җитешә безне. Рамос! Әле Рамис Давыдов бик зур рәхмәт килгән өчен. Бик зур рәхмәт. Дөрестән дә, бик оста, бик тә тәҗрибәле стендапер, КВНщик. Татар юморы өчен, татар юморының сагында торучы. Рәхмәт сиңа да. Бик мәзәк булды. Бик яхшы булды. Инде өченче, өченче урын. Һәм инде без аны киңәшләштек тә тапшырырга уйладык. Иң, иң Иң матур шаяртучыга Артур Сабиров! Тәбрикләр сезне! Өченче урын! Өченче урын Артур Сабиров! Кемгә, кемгә китәр икән икенче урын? Сүз Рамил Агдеевка. Кызганыч, безнең бүген 5 беренче урын түгел. Берсе, бер генә беренче урын. Әйе, кызганыч сүзен өйрәндем бүген. Анысы бик яхшы. Татар телен әкренләп өйрәнеп бетәм. Казанга килеп Зур рәхмәт Әйдә Шаярт һәм Шат Мөхәммәтҗан һәм Татарча стендап проектларына. Һәм инде икенче урын Рамиз Давыдов. Икенче урын Рамиз Давыдов. Котлыйбыз чын күңелдән Рамиз Давыдов икенче урын. Һәм инде җиңүчене билгелибез. Сүз Алия Сагидуллинага. Рәхмәт. Дмитрий дип әйтимме, Дмитрий дип әйтимме, миңа бик ошады. Миңа бик ошады. Һәрберегез үзенчәлекле. Бу чыннан да шулай. Мәсәлән, Артур, сезгә тәкъдим итәм, яратам да үзегезнең Никахызны законлы рәвештә регистрация үткәрергә. Менә Рамил сезгә ярдәм итәр. Мин дә әзрәк татарчаны камилләштерәм. Менә. Яратамда үткәрсәгез, без борчылмыйбыз, барыбер киләбез. Рәмил, сиңа әз генә җитмәде, әз генә. Менә тәмәкеңне ташласаң, вообще бер. Динар, мин гомумән сиңа сокланам. Сиңа дип әйткәнгә ачым килмәсен, сезгә дип әйтмим инде. Бик сокланам татар теленә, шушы проектларны алып барганың өчен сокланам да һәм рәхмәт тә әйтәм. Мин Аллага шөкер димен, Линар, чөнки син укытучылыктан киткәнгә бик шатланам. Аллага шөкер һәм беренче урын Линар Галәү!